Сәлемсіз мұқтарым тамашашыларыбыз. Сауларымысыз хөрмәтләребез, көзнең соңгы айына аяк бастык. Аның да инде 8нче көне. Бу айда 2 ел фасылы кушыла кебек. Яңгыры да, кары да безгә якын бары да дип кенә җырлыйсы кала. Ничек кенә булмасын, көткән өметләребез аклансын, теләгән теләкләребез тормышка ашсын. Барысы да әйбәт булсын, һава торышы да, кәефегез дә, яңалыклар да бүгенге көн сезгә яхшы хәбәрләр генә алып килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Алдагы 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм аның алып баручылары Алмаз Гәрәев, Ләйсән Хыснуллина булырлар. Бүләкне бирергә яисә алырга яратасызмы? Ничек кенә булса да, Казан үзәгендәге бүләк галереясы сезнең күңелегезгә хош килер. Гөмбә белән агулансаң нишләргә? Табиб-токсиколог Алия Сыбуллина киңәшләрен тыңларбыз. Дөньядагы үзенчәлекле бәйрәмнәр белән танышуыбызны дәвам итәбез. Казак дөнья сәхифәсендә Гөлина Харасова Камбоджаның Бон Ом Тук бәйрәменә юл алыр. Татар халкы элекелектән камыр ашларын яратып пешергән. Һәр гаиләнең үз традициялары, яраткан ризыклары булган. Бәлеш, эш пешмак, шәк-шәк, бавырсак. Республика кунакларына Татарстанны якынрак беләсегез килсә, татар халык ризыкларыннан авыз итегез дип әйтер идем мин. Бүген республиканың гастрономик хәзинәсендәге бер бик тәмле ризык пешеребез, ул Казан кабартмасы. Без бүген Казаннан Балык Бистәсе районы Ямаш авылына килеп, Казан кабартмасы пешерәчәкбез. Исәнмесез, Рүзилә апа? Исәнмесез. Безгә нәрсәләр кирәк була моның өчен? Казан кабартмасы пешерер өчен 700 граммны банка белән сөт алабыз. Аны җылыттыгыз була? Аны җылытып, җылыттык. Әзрәк суда кушарга кирәк. Туз салдык, нар песок салабыз. Аннары 2 укый. Бераз гына сыек май һәм чүпрә салабыз. Рүзилә апаның камыр ашларыннан нәрсәләр пешерергә яратасыз? Камыр ашларыннан куштылы пешерәбез, инде жука пешерәбез, жука дибез инде олыны. Аннары коймак. Коймакны да бик тәмле була дип жарата башлыйлар кайткач, конаклар кайткачтан. Һәр көнне иртә беләнгә коймак пешереп чәй инде аларны. Шулайда Казан кабартмасы дип аталуының сәбәбе шәһәр атамасы белән бәйле түгел икән. Элек аны Казанга салып пешергәннәр. Шуңа ул Казан кабартмасы дип йөртелә. Камыр хәзер аны кабартырга куябыз. Ничә сәгать? Кабаргачтан ул тиз кабарса, 1 сәгатьтә дә кабара инде. 1 сәгать тулганча да кабара. Безнең камыр ярты сәгать эчендә менә шулай кабарды. Хәзер Рүзилә апа нишлибез? Хәзер әввәлибез дә Кабартмалар ясыйбыз. Рүзилә апа яшьтән үк аш-суга оста. 17 яшендә кияүгә чыккач та, кайнанасы "Син миннән тәмлерәк пешерәсең" дип аш-су эшен аңа тапшыра. Ә бүген инде балаларын, анакларын тәмле ризыклар белән сөендереп тора ул. Әзер кабартмаларны кызган майда пешереп алабыз. Ул арада Рүзилә апаның балалары табын да әзерләп куйган. Менә шулай туганнар бергә җыелып, тәмле кабартмалардан авыз итүдән дә яхшырак тагын нәрсә бар? Манзара тапшыру өчен Лилия Гыйззатуллина, Анастасия Родионова. Тиздән Мәскәүнең үзәк кинематографистлар йортында Торлан фильмының премьерасы була. Әлеге фильмда Закир исемле малай һәм аның Торлан кушаматлы аты арасындагы драматик һәм гыйбрәтле дуслык тарихы бәян ителә. Картина татар әдәбияты классигы Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар повесте буенча төшерелгән. Бу татар кино һәм Казакъстанның кино төшерүчеләренең уртак проекты. Картина Казакъстандагы өлешен 2020 елның көзендә, ә Татарстандагы өлешен 2021 елның язында төшерделәр. Тормыш ыгы-зыгысы белән кинотеатрга барып кино карарга да вакыт юк. Ә бит бүген
Аклы каралы кино көне билгеләп үтелә икән. Эш бер кайчан да бетми, шуңа да эшләрне читкә куеп кинога барып кайтыйк. Бүген аклы каралы фильмнар карау көне. Шул уңайдан әлеге сәнгатьнең барлыкка килү тарихы белән танышырбыз. Моның өчен уңайлырак итеп утырыгыз да кулыгызга бер чиләк попкорн алыгыз. Аклы каралы фильмнарга экскурс мавыктыргыч һәм файдалы булачак. Кинематографияның нигезе театр, әдәбият һәм рәсем сәнгате. Нәкъ менә шушы юнәлешләргә таянып беренче фильмнар иҗат ителә. Тәүге кинолента поездның Ла Сьота вокзалына килүе дип атала. Аның режиссерлары һәм операторлары абыйлы энеле Люмьерлар. Әлеге картинаны тулы бер фильм дип атау кыен, әмма ул үз заманы өчен прогрессив материал була. Авторлар кадрда хәрәкәтне күрсәтүгә ирешә. Агюст Люмьер һәм Луи Люмьерның иҗади тәҗрибәләре бу тасма белән генә шикләнми. Соңра алар документаль фильм һәм уен комедиясендә беренче адымнарын ясый. Юешләнеп беткән су сибешү фильмы шуңа бер мисал. Люмьерлар үз проектларында катнашырга цирк артистларын чакыра торган булганнар. Әлеге һөнәр ияләрен һәм шулай ук спортчыларны үз фильмнарында Эдвин Портер да төшерә. Бу режиссер вестерн жанрына нигез сала. Иң танылган эше поездны талау дип атала. Ул 1903 елда прокатка чыга. Койсыгыз ужас һәм фәнни фантастика жанрын ярата. Битараф булучылар аздыр. Әлеге жанрларга нигез салучы француз режиссеры Жорж Мельес. Кино сәнгате белән азмы-күпме кызыксынучылар аның Айга сәяхәт фильмы белән таныш. Сюжеты гади. Галимнәр Айга экспедиция оештырырга уйлыйлар. Карап төзеп юлга чыгалар. Ай өслегендә алар сикереп йөрүче җан ияләре селенитларны очрата. Араларында диалог тумый. Качарга туры килә. Фильмның финалы куанычлы, галимнәр уңышлы гына өйләренә әйләнеп кайта. Аклы каралы фильмнар турында сөйли башлагач Чарли Чаплинны искә алмыйча булмый. Талантлы актер, комик һәм хәтта режиссер. Тәүге тулыметражлы фильмы Сабый дип атала. Ул прокатка 1921 елда чыга. Бу гаилә белән карау өчен төшерелгән якты комедия. Аның үзәгендә Сукбай һәм Ташландык бала. Аларның дуслыгы һәм көн күреше. Быел гөмбә җыярга яратучылар өчен бик уңышлы ел булды. Яңгырлар да күп яуды, гөмбә дә шактый иде. Гөмбәне файдалы ризык диләр, әмма аның куркыныч яклары да бул. Ул организмга иң зак эшкәртелә торган продукт икән. Гөмбә һавадагы авыр металларны үзенә туплый. Шуңа күрә аны шәһәр паркларыннан, ишек алларыннан, автомобиль, тимер юллар янәшәсеннән җыярга кушмыйлар. Урманга барганнан соң да үзегезгә таныш булганнарын гына үзәргә кирәк. Артык зурлары да зыянлы булырга мөмкин ди. Агылы гөмбәне белү өчен пешергән вакытта алар янына суган салырга кирәк икән. Суган карала икән, димәк арада агылы гөмбә бар дигән сүз. Агылана калгансыз икән, ниләр эшләргә? Безнең киңәшләр. Гөмбә дигәч тынлык, табигать, урман күз алдына килә. Халык арасында гөмбәгә йөрү бик популяр шөгыль. Сезонны апрельдән алып октябрь азагына кадәр дәвам итә. Кайбер төбәкләрдә хәтта ноябрь урталарына кадәр сузыла. Димәк, тыныч ауга беренче кар яуганчы йөрергә була. Гөмбәне танучылар аны шикләнми генә җыя. Шулай да араларында ялганнары эләгү куркынычы бар. Әгәр дә үзегез җыйган яки сатып алган гөмбә белән агулангансыз икән, алдагы киңәшләр сезгә ярдәмгә килер. Әлеге билгеләрдән агулануны танып була. Основные симптомы отравления грибами – это... Гөмбә ашаганнан соң 5-6 сәгать үткәч кешенең эче авырта башлый. Ул еш кыса, аның эче китә. Тән температурасы бу очракта күтәрелми. Икенче көнгә кеше үзен әйбәт хис итәргә мөмкин. Хәлем яхшырды дип табибка да бармый. Өченче көнгә организмның сусызлануы башлана. Төгәл гөмбә белән агуланган очракта бавырга зыян килә. Бу вакытта кешенең гомеренә куркыныч яный. Агулану билгеләре ачыкланса, кичекмәстән ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк. Обязательно нужно вызывать скорую медицинскую помощь. Ярдәм килгәнче үзлектән аш казанын юарга була. Күп итеп газсыз чиста су эчәргә кирәк. Кешенең авырлыгына карап 10 килограмм авырлыкка бер төймә чист тарткыч күмер яки башка абсорбентлар эчәргә мөмкин. Ашыгыч ярдәм чакырмасагыз, үзлектән хастаханәгә махсуслаштырылган кискен агулану бүлегенә мөрәҗәгать итә аласыз.
Мындай ишракта бары бер киңәш. Үзегез таныган гөмбәне генә ашагыз. Чөнки алар гөмбәне юл кырыеннан, зур заводлар яныннан җыйган булырга мөмкин. Андыйлары шулай ук зарарлы. Ә кибеттә сатыла торган гөмбә белән агуланып буламы? В магазинах продаются грибы, которые прошли проверку. Кибеттә тикшерү үткән гөмбәләр генә сатыла. Әгәр хроник ашказаны җәрәхәте бар икән, бу кеше сатып алган гөмбәдән дә зыян күрергә мөмкин. Агыланы билгеләре шундый ук. Тагын шундый ялгыш фикер бар. Алкоголь гөмбә агуын нейтральләштерә диләр. Әгәр агулангансыз икән, алкоголь киресенчә клиник хәлне начарайта гына. Гөмбәнең составында зур күләмдә хитин бар. Ашказаны аны эшкәртми. Шунлыктан гөмбә ничек керә, шул килеш эшкәртелмичә чыга да. Димәк, организмга бернинди файдалы матдәләр бирми ди белгечләр. Кеше бары тик эстетик ләззәт кенә ала. Файдалы ризык ашыйсызмы, әллә ашаганда ләззәт кенә аласыгыз киләме? Моны бары сез хәл итәсез. Сәламәт булыгыз. Ноябрь нинди булса, яз шундый булыр дигән борынгылар. Мәсәлән, бүген иртән бәс булса, димәк инде яз соң килер. Бәс бар идеме? Юкмы? Игътибар итмәдеңме? Игътибар итмәдем, шул бар. Өмет синоптикларда бар мәгълүматны алар белә. Сәнүсіз эфирда хаватырышы шығарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүген бабаулазына кай әлмәттә болытлы яңгыр явачак 0 градус тирәсе. Төньяк көнчыгышта түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн температура 2 градус жылы. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида яңгырлы җылылык 1 градус. Төньяк көнбатыштан Паршакокмара Балташта явым-төшемнәр температура 1 градус жылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Шупрәлдә явым-төшемнәр көтелми 2 градус. Шиста Нурлатмамадышта болытлы 3 градус жылы. Төнлә республикабызда 2 градуска кадәр суыта. Юлларда урыны белән бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 1-3 градус жылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кырытыныш. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Сәяхәт итәргә һәркем кызыган. Һәркемнең дә кесә ягы ил гизеп йөрерлек түгел шул. Ләкин ышанасызмы, юкмы, дөньяны бушлай күрү мөмкинлектә бар икән. Ничек итеп беләсезме? Әлбәттә, манзара тапшыру ярдәме белән инде. Чөнки безнең хезмәткәребез Гөлинә безне кая гына алып бармый. Дөньяның төрле почмакларында яшәүчеләр белән таныштыра. Бирдәге табигать, төрле халыкларның милли ризыкларын һәм бик күп башка кызыклы әйберләрне ашып, серләрен шишә безгә. Аңлагансыздыр инде, сүз Гөлинә Харасовага. Бүген ул безне Камбоджага алып бара. Кадир кадромый каталами корра. Эздей, ягъни исәнмесез кадерләрем. Бүген мин сезне сәяхәтчеләр арасында популяр булган Көньяк Көнчыгыш Азия иленә чакырасым килә. Сүз Камбоджа турында бара. Бүгеннән башлап җирле халык химерлар Бон Омтук, ягъни су фестивален билгеләп үтә. Бәйрәм чаралары илнең баш каласы Пномпеньдә оештырыла. Бон Омтук яңгыр сезоны тәмамлангач буддизм календаренең Кыдыук аена туры килә. Быел ноябрь башына тия. Көчле мусон яңгырлар нәтиҗәсендә Михон кылкасы үзенең юнәлешен үзгәртә. Төнле Сап күленә ага, ә ул чиратында ярыннан чыга, гаять биек күтәрелә. Суның шул кадәр менүе Бон Омтук бәйрәменә ярышларын башлауга вакыт җиткәнлеген аңлата. Меңләгән Камбоджа спортчылары көймәләргә утырып, узышта катнашырга әзерләнә. Әлеге күркәм гадәтне бергәләп күзәтик.
Камбоджада көймә ярышлары 1177 елдан башлап үткәрелә. Гадәттә уенда 400ләп су транспорты катнаша. Спортчыларның рухын күтәрү өчен музыкантлар чакырыла, монахлар үзләренең фатихасын бирә. Әмма уенның уңышлы үтүе күбрәк табигый шартлардан тора. Танлысап күле ярларынан чыкмаган елларда көймә ярышлары үткәрелми икән. Быел яңгыр сезоны молдан булган, димәк, уенда үтәчәк. Көймә ярышлары ат чабышы кебек. Кемдер аны ярата, икенчеләре бәйрәмдә кызыкны базар рәтләрендә башка уеннарда эзли. Андыйлар өчен Камбоджада концерт чаралары, ярминкәләр оештырыла. Тамак яларга теләүчеләр һичшиксез фестивальнең төп сыен Ак Амбокны кабып карарга тиеш. Икенче төрле бу тиелгән банан һәм коко шикләүгә кушылган, кыздырылган дүге була. Кемерлар үзләре әйтмешли, шнянь, бик тәмле. Бәйрәм чаралары кояш баткачта дәвам итә. Көймәләр шулай ук су өстендә, тик алар башка төрле неон лампалар белән бизәлгән. Һәр көймәдәге утлы инсталляция Камбоджа хакимиятенең бер идарә итү юнәлешен символлаштыра. Фестивальнең соңгы көне бәйрәм салюты белән тәмамлана. Сеземне Камбоджада популяр булган мәкаль белән тамамлыйсым килә. Су килгәндә балык кырмысканы ашар, ә менә су китсә киресенчә кырмыска балыкны ашар. Дөнья хәлен белеп булмый, аек акыл белән үз кешегезне дөрес бәяләп яшәгез. Химерлар әйтмешли, тумприеп лием. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Тапшыруыбыз дәвамында кем белән генә очрашмыйбыз, кая гына бармыйбыз, кемне генә күрмибез. Алия Сәлимҗанова әзерләгән дөнья яңалыкларын карап, без нинди генә кызыклы мәгълүматлар белмибез. Рәссам Алисия Любимова кояш баюы, серле галәм, әкият персонажлары, хайваннар, язучыларның әсәр өземтәләрен агачларга ясый. Май аенда паркта йөргән вакытта кызның күзе шәрә агачка төшә. Шул вакыт аңа кызык идея килә. Идея приходит спонтанно. Урынына карап идеяләр кисәк килә. Каядыр пейзаж ясыйсы килә. Кайсы урында хайваннар яки әкият геройлары җитми. Рәсем ясалачак агачларны сайлаганда эшкәртергә кирәклеләрен алам. Кыштан соң күп кенә агачларда җәрәхәтләр барлыкка килә. Ул кипмәсен, үлмәсен өчен рәсем ясар алдыннан аны эшкәртеп алам.
Budaklары киселгән агачларны да игътибардан читтә калдырмыйм. Эшне башлаганчы Алиса агачның рәсем ясалачак урынын әзерли. Махсус эремә һәм майлар сөртә. Алар агачны кояш нурларыннан, дымлылык һәм бөҗәкләрдән сакларга булыша. Бары тик дарулар ныклап кипкәннән соң гына иҗат итә башлый. Агач өчен акрил буяулар зарарсыз санала. Алиса да нәкъ шуларны куллана. Донецк Милли Республикасының Донецкий кряж ландшафт рекреация паркында Америка бизоннары көтүендә 3 сабый дөньяга аваз салган. Здесь, на данной территории, в степном заповеднике, просто необходимо, чтобы степь была полноценной. Дала тулы канлы тормыш белән яшәсен өчен анда хайваннар торырга тиеш. 2008 елда Херсон өлкәсендә урнашкан Аскания Нова биосфера тыюлыгыннан бизоннар кайтарылды. 2014 елның июль-август айларында биредә сугыш барды. Көтүнең күпчелек өлеше мондагы агачлар арасында яшеренеп исән калды. Бу әле безнең тәүге проект. Практика күрсәткәнчә, көтүнең ишәюе дә аның уңышлы булуын дәлилли. Володченко әйтүенчә, әлеге зоологик проект сирәк очрый торганнардан, чөнки хайваннарга кешеләрнең йогынтысы юк диярлек. Донецкий кряж төбәк ландшафт паркы. Биредә 814 төр тамырлы үсемлек бар, шуларның 30-ы кызыл китапка кертелгән. Фаунага килгәндә, якынча 255 төр яши. Поши, кабан, кыр кәҗәләре, куян, төлке, бүре, байтак кына кош төрләре очрый. Көз әлбәттә ул муллык шыры. Әле үзе безнең казымәләрен генә алсак, ул исен китәрлек сокланып туймаслык шара. Әлеге матур юла турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе фольклорчы Фәнзилә Җәүһәрова кунакта. Хәерле көн, Фәнзилә ханым. Хәерле көннәр булыгызга. Сәнмесез? Хош килдегез. Фәнзилә ханым, дөрестән дә менә хәзерге вакытта үтә мул казымәләр, менә шулай зурлап, күп кунак чакырып, менә бөтен гореф-гаятьләрне үтәп республикабызда шулай үткәрәләрме? Алай үткәрәләрдер дип әйтә алмыйм, ләкин үткәрәләр, күп очракта үткәрәләр мәдәният хезмәткәрләре үзләренең отчетлары өчен һәм шул вакытта халыкка, авыл халкына бер кадәр бәйрәм оештырыр өчен шактый күп авылларда план буенча дип әйтик инде, мәдәният хезмәткәрләре кемнеңдер өендә алдан сөйләшеп, мәдәният хезмәткәренең үзенең өендә матур костюмнар киеп, шул костюмнар алдына полиэтиленнар җәеп, шунда кыз мәсе ясап, аларга инде фактура, кыяфәт кирәк. Ләкин казымәләре дигән вакытта каз мәсе бердән йола түгел. Ул безнең хезмәткә бәйле көнкүрешебезне көтәр өчен вакытында бик җитез генә, тиз генә казларны йолкып урнаштыруга бәйле. Ни өчен? Чөнки әгәр дә синең каядыр 25-30 казың бар икән, аны тагын бер атна буе ашатып тору, ул синең кесәңә шактый суга. Көннәр суыткач бигрәк. Көннәр суыткач бигрәк тә. Һәм каз биттеге син аны симерттең дә бер кадәр ул ябыга башлый. Ябыкканчы, майгылда киме биткәнче дип тиз генә урнаштырып куялар. Тутырыклы салкыннар башлангач. Менә бүген генә дә сөйләшеп килдек. Ноябрь аеның менә шушы көннәре турында кышкы киемнәрне кия торган идек, чөнки салкын була иде. Тутырыклы салкыннар инде башлана торган иде. Шуңа күрә башлануга тиз-тиз бер атна эчендә бөтен авыл халкы үзенең казын йолкып урнаштыра торган иде. Ә хәзер каз өмәләре дигән мәсьәлә 150-шәр, 70-шәр каз тутучылар бар. Алар инде өмә дигән урынына, аларның бар үзләренең йолкучылары, сәгатенә шуның кадәр тәңкә акча түләп, алар инде каз йолкырга киләләр, аларның үзләренә күрә бер кадәр теге кесәне аз гына булса да калынайтып түгел, инде шуны нәрсәдер шыштыр килсен өчен, анда инде йолкыйлар. Бар аппаратларда. Ләкин ничек кенә булмасын, татар халкы гомерен каз белән көтә. Менә шул татар халкы дигәннән безне борчыган, кызыксындырганы нигезе менә каян барлыкка килгән, каян кергән ул. Чөнки ул бит бөтенләй бер файдалы итеп кулланыла. Казның мамыгы мендәргә, канатлары инде себерке ролен үти. Анда сөяк кенә кала диярлек. Калган инде иткә ризык буларак бара. Менә ничек килеп кергән ул безнең халыкка? Ничек килеп кергән дип аны төгергәне менә шушлайтып каз шакыганда сезнең шыгыз булыйм әле дип әйтмәгән әлбәттә. Ләкин казга мөнәсәбәтләргә тирәнрәк карасак, безнең билгеле бер кавымнарыбызның улары татым кышыда. Ул яктан караган вакыт ул без аны бөтенләй суярга тиеш түгел без шикелле. Ләкин казның мәшәкате үстерү өчен мәшәкате ким.
Татар дөньясын ул ни кадәр менә татар акылы без әйтәбез төштән соң дип. Ләкин төштән соң булса да ул искиткеч дөнья көн итешенә ул һәр вакыт кинәнә торган булган. Казны асрау авыр түгел. Җәй буе. Ул шунда күлдә аны бер тапкыр ашаталар, иртән ашатып чыгарып җибәрәләр дә аңа сулык кына булсын. Һәм әлбәттә без бит салам менә әйткәнемчә, сез әйткәнчә, салам түшәктә ятмаган гомер буе татар. Шулай. Аның өчен әйтгәндә кемдердер анда гага кышларының мамыгы белән файдаланса, без бит әле казның мамыгын айырабыз. Кавырыен айырабыз, канаты белән себерәбез. Кавырыеның бер өлешен җылкып алабыз да башы белән без кабартманы инданы. Ничә мең еллар без шушы кабартманы ризыгыбызны шуның белән майлаганбыздыр. Шуңа күрә, ләкин менә гаҗәп кызыклы, мин ул сорауны гел үземә җавап куям, әле җавап биреп бетерә алганым юк. Себер мишәрләрнең бер төркемендә каз бик үзенчәлекле. Аларда төшкә каз еш керә. Һәм инде без шул вакытта без бит казаклар дигән социаль дип әйтгәндә төркемне беләбез. Һәм без аны беләбез ул төркиләр җирендә. Воронеж өлкәсе булсын, Астрахань өлкәсе булсын, без бер кадәр үзебезнең славянлашкан кавымнарыбыз икәнлеген беләбез, чөнки аларның телләрендә искиткеч күп безнең татар сүзләре. Шуңа күрә каз безнең бер яктан ул шактый изге кышыбыз, икенче яктан ул безне бик җайлы туйдыра. Ләкин күчмә вакыт кышы түгел. Шулай шул. Күчмә чорда без ат, безнең булган сарыкларыбыз. Сыер да күчмә дөньяныкы түгел. Чөнки сыерны өстерәп аның артыннан ияреп йөрү бик еракка китеп булмый. Сарык инде ул шунда ашый, үзенә таба. Ләкин без атыбыз белән, дөябез белән дип әйтик инде, көн иткәнбез, һәм инде утырак тормышта без шуларда сизеп алганбыз. Бу безгә бик кирәкле кыш. Бердән аның ите бик яхшы. Икенчедән мае без бит киез итекле. Безнең һәр вакыт киез ялгыш әйтәм, киез түгел, күн итекле. Безгә кремнар кирәк түгел, без гомер бакый каз мае белән. Салкынга чыгып киттек, бит нәзерәк кенә саладык, каз безне мае белән кыткара. Майын ашыйбыз холестерины әз. Һәм әйткәнебезчә, мамык юрганы бар, кичкенә дип әйтгәндә кавырчыкларыннан ясалган мендәребез бар, һәм аның өстенә идәнебезне тиз генә сибеп алырга. Канаты бик уңайлы. Менә мин сыкланыплар карыйм, бик еш кына менә хәзер шул кадәр автомобилистларга бит каз канаты популярлашты. Бердән сыдырмый, икенчедән әзрәк кенә арты белән шык-шык кына китерәсең, ул пластмасс түгел. Ул синең берничек тә пиялаңны бозмый. Ортада эшли, һәм инде сибереп төшергә дә бик җайлы, бөтен тишегенә кирип була. Өстәвенә бит әле күп мәгънә, ул туйларда менә каз чыгарулар, ул буты, канаты, башы, муены, һәр берсенә мәгънә салынган. Өстәвенә күпме җырлар монда. Әлбәттә, алар һәм шул вакытта менә ул безнең туй табынының иң затлы ризыгы бит инде ул парказ. Һәм ул казны без хәзер бит ул парказ гына түгел, ул биттеге пешекчелекнең дип әйтгәндә дизайнының ул нинди генә кыйфәтләрдә бизәмиләр, сыкланыплар куясың, һәм аны гаҗәп кызыклы бит. Ул без инде ниндидер пешекчеләр, атаклы пешекчеләр бизәргә тиеш шикелле, авылда хәзер шундый бизәүчеләр бар. Һәм инде менә без бүгенге көндә дә горурланып әйтә алабыз, татар халкы казлы булган, казлы, һәм ул казын үзенең күрше тирәсендә яшәгән бөтен халыкларга да ашарга гына түгел, яратырга да өйрәтте. Шуңа күрә безгә җай гына булсын, без аны хәзер заманлаштырабыз да куябыз. Рәхмәт шулай тәмләп сөйләгәнегез өчен. Кызыклы әңгәмәгез өчен бик күп белдек, бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Киләчәктә дә әлбәттә менә шу гореф-гадәтләребез һәм ул гадәткәме, ризыккамы, мал-туарга кагылышлы һәр нәрсәндә өйрәнеп түкмичәчми саклап яшәргә насип булсын безгә. Амин, шулай булсын. Үзебезчә татарча яшәргә ясын. Амин. Дөрестән дә безнең татар халкы бик уңган халык инде. Казы мәче үткәрү үзе бер дәрәҗә, ул кешенең юмартлыгын, киң күңеллелеген күрсәтә. Бүген дә шушы бәйрәмне уздыручылар булуы сөендерә. Қоз ілесі шаулап, бәхет, мұллықла яулап. Уш келесіз, рахим етігіз, аяқларығыз жеңіл болсын, өмәлер гүрләп өтсін.
Konsa güller direlemiken Ulgamine sağanmanda Tüvelegim tügelegim Osıl kışım sandılaşım Cırlap şileremiken Yıl sayın şulay qozu məsünə yığılabız, Allah'a şükür. Bütün tuğanlar, dirək kurşular yığılışıp qozu məsi yasıyız. Biz singlim Edilem bilen indi şulay kichkina şoqdan uq qozlar qarab o'sdik. Hammana endi bu so'nggi yillarda masalan biz 100dan ortiq qoz o'siribmiz. Singlim Edila bigrakda endi jeyleri şol tavostunda qozlar qarab o'sa. Onamna yerdanga singli bisan vesile etişi. Hazır indi kichkina singil enekashlarimiz Nuriya bilan Emir de onlardan qolishmay bizning bilan shulay birga ishlaylar. Kızlar, bugün sizde qozu məsimini Kuvey yılası boyunca bireribizning oyak ostunda qoz boşı bulurga tiyiş. Eyde güzelim, qora güzelim, koysun. Kızlar, qoz boşı mindi. Kızlar, ben sizge mezek silim. Mezek tübü oldun, oğlağanğa okul. Bizim de Kugay avlunda 167 xo'jalik sonalar. Şularning bizning kubisinde bugungi vaqtda qush-qurt bik ko'p o'siralar, otlar o'sirila boshladi. Hozirgi vaqtda kubisinde iri migizli tirlik shug'ullanalar. Qozlarni bizning bik ko'p o'sirilar. Bu bizning Gelyazovlar oilasi sayın 150 boş, 100 boş, 170 boşqa xalli hayvan qush-qurt tutalarında, qozlar vasondan tutalarında. Hozirgi vaqtda bizning avuldan da yoshlar bik ko'p tugul. Avulumizning o'rtacha yoshi 41-42 yaş. Şulaydan da avlumuzda bizim üzünçelikli turmuş bilan yaşayız deb aytayman. Bütün özümüzün tatar yılların saqlayız. Saban toylar, mana qoz ömösün ko'rdingiz hozir. Şişme boylarındagi bayramlarni gil o'tkazib turamiz. Ali bizim avulda ulkan opalarning, xotin qizlarning kiş o'tiruvlarda bitmagan. Ularni bizim kiş o'tirib, bolalarga mana tarixni o'rgatib, bizim kun ko'rishimizni söylab, ishga o'rgatib bolalarni Şuşunun bilen hazırda özleri bilen iş olup boralar. Mene şişmege qozlarını şeykarga alıp barganda, onun yanından yeşler, bigirek de irlerini uşalar indi. Mene bu yıllarını tarata barıga. Bu indi bu şuşu hocalarının kileçekte de qozları köp bulsun diyenini anlata. Bak bulsun, zevleremiyle nasıl? Mal bulsun, şurayı bulsun, orayı bulsun. Kızlar iyilikler, eydiniz, kopalı uyunun ne bulabız? Элек-элекten келген йыла qoz мәсе. Дуслар, туганнар, авылдашлар, күршеләрне бергә җыючы бәйрәм дисәң дә була. Башта эшлиләр, аннары ялда итәләр. 5 сантиметр калдырып, шуны хәзер кырыйдагы җоннарын алабыз да. 1-8 кавырыны менә шулай уңайлап куеп, менә шулай җип белән тегеш ясыйбыз. Авылда инде эшләр беткәннән соң туйлар гөрли башлый. Менә безнең туйлар өчен qozlarımız ezir, yigiti de var, kızı da var. Bizim менә Күгәй yılası boyunca qoz emesi bitkeş, yigit bilen kızını, qozlarını bitib olar. Eydegiz әле birgeleşip bitib olabız. Boz kızım epipe, sen bosmasan min bosam. Boz kızım epipe. Rahmet sizge hizmetiniz için. Ne siz qoz yoqanda, men sizge qoz hazırladım. Bizning
Безнең проектыбыз бар, исеме дә Күрше халкы Тәңре халкы дип атала. Бер-беребезгә менә шушы татар халкының йолаларын өйрәтеп, бер-беребездән өйрәнеп, шуларны шул проект буенча эш алып барабыз. Әмма булган йортта гел шулай күңелле, сый-нигъмәтләр тулы, мул өстән әзерләнә. Хуҗаларга теләкләр, килүчеләргә рәхмәтләр әйтелә. Манзара тапшыру өчен Күгәй авылыннан Динә Саттарова һәм Мирза Алишев. Татарның киләчәге бик көчле. Татарның бернинди цивилизацияда баса алмый, теле дә якка чыкмый. Татар бер кемнән дә ким түгел. Татарның генетикасы көчле дип белдерә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, философия фәннәре кандидаты Мәсгуда Шәмсетдинова. Аның генетикасы гына түгел, онытылмаслык мирасы, йолалары, гырыф-гадәтләре көчле. Мәсгуда Шәмсетдинова бишек көйләренең әһәмияте турында, аларның сихри көче, йокысызлыктан булушу хакында фикерләре белән уртаклаша. Аның сүзләренчә, барлык хайваннар, кошлар да үзләренчә балаларына ниндидер тавыш чыгарып, нәрсәдер җырлый. Шулай итеп алар мәхәббәтне чагылдыра. Дөнья турында белем бирә. Бишек көйі, біркімде де аңды бишек көйі, аның білен мақтан олам, біркімде аның қатылы бишек көйін жимады, түрлі қалықларының бишек көйлерін жидым. Һәм ол бишек көйлері қоя барсаңда ул да тамға. Һәр бір қалықның бит өзінің кішкенәсіне көйлеп, йоқлату, ол енді генетик код кірту балаға, һәм де ол көй Гөмір бойы бара, аның білән бір швед бабайы меңа шулай Сиэтлда меңа көйләді. Андан соң, уф дейді, мен әйтәм, неге уфтанасыз? Үлсәм дә була хәзер дейді. Чөнки бу мен дей уйламыйм ди, кемгә йортымны калдырырга, кемгә байлыгымны калдырырга. Менә бу картыйымның, дәвәниемнең көйләгән миңа көйе. Мин иң курыккан идем, менә юкка чыгар ул дип. Менә хәзер бирдем сиңа ди, уф ди. Хәзер үлсәм дә була ди. Бәпкәсе, бадыян ағашы сиретмәсе, әлли-бәлли бәпкәсе. Бишек җыры. Баланың тәүге көйе. Бу дөнья авызына тәүге көйләнүе. Беренче ачкыч. Мәсгуда Шәмсетдинова үз халкының гына түгел, башка халыкларның да бишек җырларын туплаган. Америкада 2 җыентык чыгарган. Бал китерер бабасы. Африкадагы бер милләт бар, рух. Алар нидә бала табыр алдыннан әни кеше агач сасында утырып табигатьне тыңлый. Шул табигать тавышыннан ул булачак баласының көйен иҗат итә. Тыңлап менә, мәсәлән, мин кичкенә чакта җиләккә йөридек. Җиләктә усаклар лепер килә. Шуннан мин һәрвакыт теге агач төпләренә басып тыңлап тора идем. Буларның лепердәвен бер заман теге апам сугып очырды. Ул бүтән кеше җиләк җыясы нәрсә хыялый тыңлап усакны. Ну, күрә белә иде инде мин теге бүтән тавыш куя нәрсә, нинди тавыш җыела. Шул рухтагы хатын булачак ана табигатьтән көй җыя. Һәм ул көйне үзендә көйли башлый. Һәм аннан соң булачак баласының әтисен өйрәтә. Әле бала яралмаганда, әле уйланган гына. Менә шушы икәүләше балар ул көйне өйрәнәләр икәү. Шуннан соң бу баланы яраландыру өчен мәхәббәт кылганда, шул көйне көйләп, бу ничек шулай уйланып мәхәббәт кылалар. Шуннан соң ул бала, әгәр дә инде туганда, бүтән авылның кешеләре бала туганда шул көйне көйлиләр. Ул инде бүтән авыл өйрәнгән була. Һәм дә әгәр дә инде шул бала ягылып яраланса нитсә, ул көйләп аны сыйпыйлар. Әгәр дә инде начарлык ниндидер начарлык эшләсә, бүтән авыл кешеләре уратып, теге ул баланы уртага куялар да шул көйне көйлиләр.
анда кыйнамыйлар, сукмыйлар, кычкырмыйлар, таламыйлар ул баланы, ул көйлүләр. Бу ки как бы идентификация, то есть генотип, как керек, код, баланың коды, тамга. Табигать иң яхшы рәссам, аңа тиңнәр юк диләр. Көннең нинди булуы мөһим түгел. Матурлыкны күрә белгән кеше теләсә нинди ел фасылында да тормышның матур мизгелләренә соклана. Эшкә барганда яисә эштән кайтканда бер туктап, тирән итеп тын алып, тирә-ягыгызга карагыз. Дөнья, шәһәребез табигаты нинди матур. Бу матурлыкны күрергә өйрәнегез. Без дә сезгә әлеге матурлыкны күрсәтәбез. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз, Җиһанда 2022 елның 8 ноябры. Ел бетергә 53 көн генә калып бара. Сауларымсыз, хөрмәтләрбез, вәгъдә иман, вәгъдәне тотарга кирәк. Шуңа күрә без вәгъдә иткәнчә тапшырның 2нче өлешендә дә сезне сәламләп, эшебезне дәвам итәбез. Бүген Рабигуль ахир аеның 14нче көне, 15нче ай тәүлеге. Көн озынлыгы 8 сәгать 46 минут. Шушы көннең һәрбер мизгелен файда белән үткәрик дигән теләктә тапшырыбызны дәвам итәбез. Бүләкне бирергә яисә алырга яратасызмы? Ничек кенә булса да, Казан үзәгендәге бүләк галереясы сезнең күңелегезгә хош килер. Дөньядагы үзенчәлекле бәйрәмнәр белән танышуыбызны дәвам итәбез. Казак дөнья сәхифәсендә Гөлина Харасова Камбоджаның Бон Ом Тук бәйрәменә юл алыр. Тиздән Мәскәүнең үзәк кинематографистлар йортында Торлан фильмының премьерасы була. Әлеге фильмда Закир исемле малай һәм аның Торлан кушаматлы аты арасындагы драматик һәм гыйбрәтле дуслык тарихы бәян ителә. Картина татар әдәбияты классигы Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар повесте буенча төшерелгән. Бу татар кино һәм Казакъстанның кино төшерүчеләренең уртак проекты. Картина Казакъстандагы өлешен 2020 елның көзендә, ә Татарстандагы өлешен 2021 елның язында төшерделәр. Тормышыгызыгысы белән кинотеатрга барып кино карарга да вакыт юк. Ә бит бүген аклы-каралы кино көне билгеләп үтелә икән. Эш беркайчан да бетми, шуңа да эшләрне читкә куеп кинога барып кайтыйк. Бүген аклы-каралы фильмнар карау көне. Шул уңайдан әлеге сәнгатьнең барлыкка килү тарихы белән танышырбыз. Моның өчен уңайлырак итеп утырыгыз да кулыгызга бер чиләк попкорн алыгыз. Аклы-каралы фильмнарга экскурс мавыктыргыч һәм файдалы булачак. Кинематографияның нигезе театр, әдәбият һәм рәсем сәнгате. Нәкъ менә шушы юнәлешләргә таянып беренче фильмнар иҗат ителә. Тәүге кинолента поездның Ла Сьота вокзалына килүе дип атала. Аның режиссерлары һәм операторлары абыйлы, энеле Люмьерлар. Әлеге картинаны тулы бер фильм дип атау кыен, әмма ул үз заманы өчен прогрессив материал була. Авторлар кадрда хәрәкәтне күрсәтүгә ирешә. Агюст Люмьер һәм Луи Люмьерның иҗади тәҗрибәләре бу тасма белән генә шикләнми. Соңрак алар документаль фильм һәм уен комедиясендә беренче адымнарын ясый. Юешләнеп беткән Су сибешү фильмы шуңа бер мисал.
Люмьерлар үз проектларында катнашырга цирк артистларын чакыра торган булганнар. Әлеге һөнәр ияләрен һәм шулай ук спортчыларны үз фильмнарында Эдвин Портер да төшерә. Бу режиссер вестерн жанрына нигез сала. Иң танылган эше «Поездны талау» дип атала. Ул 1903 елда прокатка чыга. Койсыгыз ужас һәм фәнни фантастика жанрын ярата. Битараф булучылар аздыр. Әлеге жанрларга нигез салучы француз режиссеры Жорж Мельес. Кино сәнгате белән азмы-күпме кызыксынучылар аның Айга сәяхәт фильмы белән таныш. Сюжеты гади. Галимнәр Айга экспедиция оештырырга уйлыйлар. Карап төзеп юлга чыгалар. Ай өслегендә алар сикереп йөрүче җан ияләре селенитларны очрата. Араларында диалог тумый. Качарга туры килә. Фильмның финалы куанычлы, галимнәр уңышлы гына өйләренә әйләнеп кайта. Аклы-каралы фильмнар турында сөйли башлаган Чарли Чаплинны искә алмыйча булмый. Талантлы актер, комик һәм хәтта режиссер. Тәүге тулыметражлы фильмы «Сабый» дип атала. Ул прокатка 1921 елда чыга. Бу гаилә белән карау өчен төшерелгән якты комедия. Аның үзәгендә Сукбай һәм Ташландык бала. Аларның дуслыгы һәм көн күреше. Татар мультфильм берләшмәсе «Әлдермештән Әлмәндәр» дигән тулы метражлы музыкаль анимацион фильм төшереп бетергән. Әлегә аның кайчан тамашачыга барып ирешәсе билгеле түгел. Анимацион фильм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән төшерелгән. Әлдермештән Әлмәндәр Туфан Миңнуллинның шул исемендәге пьеса буенча Камал театрында әлбәттә Марсель Селимҗанов тарафыннан куелган иде. Исән булган булса, Марсель әфәндегә кичә 88 яшь тулган булыр иде. Аны соңгы елларда Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры, Әкият Татар дәүләт курчак театры, Туймазы Татар дәүләт драма театрлары куя, Әлдермештә Әлмәндәр спектакленә һәр вакыт мөрәҗәгать итеп торалар. Мәдәният өлкәсендәге башка яңалыклар хакында Идел сөйләр, сүз Идел Кыямовка. Хәерле көн, хөрмәтле мәдәният сөюче дуслар. Мәдәни ярдәмче үз эшен дәвам итә. Бу атнада республикабызда узачак кайбер мәдәни чаралар белән таныштырубызны башлыйбыз. Яш йөрәкләр, үткен һәм халыкчан юмор, романтик кәеф белән сугарылган комедия. Яш йөрәкләр хисләр сафлыгын, мөнәсәбәтләр матурлыгын олылаучы мәхәббәт тарихыда. Татар халкының милли, рухи мәдәни хәзинәсе булган фольклор энциклопедиясе дә. Ноябрь буе Казанда Ленин исемендәге мәдәният сарайында Идел йорт 2022 театр коллективларының Шамил Закиров исемендәге 22-нче төбәкара конкурсының лауреаты дип танылган 12 спектакль күрсәтеләчәк. Нәтиҗә ясалганнан соң 6 җиңүче һәм 1 гран-при иясе ачыкланыр дип көтелә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония залында джазлы Казан дип аталган 9-нчы халыкара фестиваль узачак. Фестивальнең төп максаты джаз музыкасы бәйрәме оештыру, тамашачылар һәм анда катнашучылар өчен чын иҗади атмосфера тудыру. Фестивальнең халыкара форматта булуы Россиянең һәм чит илләрнең иң яхшы башкаручыларын чакырырга, шул рәвешле әлеге бәйрәмгә күп санлы джаз белгечләрен һәм джаз музыкасын сөючеләрне җәлеп итәргә мөмкинлек бирә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә 100 000 тавыш, термин һәм жанр дип аталган концерт көтелә. Россиянең халык артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Анатолий Шутиков җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы халык уен кораллары дәүләт оркестры башкалабызның мәдәни тормышында үзенең мәртәбәле урынын алып тора. Оркестр балалар өчен 100 000 тавыш, термин һәм жанр дип аталган программасы белән чыгыш ясаячак. Бу көнне артистлар матур чыгышлары белән яшь тамашачыларны сөендерә. Программада рус, татар һәм чит ил композиторларының танылган классик әсәрләре, мавыктыргыч музыкаль хикәяләр, интерактив уеннар. Шулай ук бу атнада Шәрик клубы интерактив мультимедиа комплексында кечкенә куллар дип аталган балалар өчен рәсем ясау буенча осталык дәресләре узачак. Бүгенгә менә шулар, исән-амин булыгыз. Суыта, кышка керәбез, әйме? Синоптиклар нәрсә вәгъдә итә икән, салкынайтыр микән, я беразна җылытыр микән? Карыйк әле. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүген Бабалазнакай әлмәттә болытлы яңгыр явачак 0 градус тирәсе. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн температура 2 градус җылы.
Төньяктан Актаныш Шагырҗы Менделеевскида яңгырлы, җылылык 1 градус. Төньяк көнбатыштан Парша-Кукмара Балташта явым-төшемнәр температура 1 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Шупрәлдә явым-төшемнәр көтелми 2 градус. Шиста Нурлатма Мадышта болытлы 3 градус җылы. Төнлә республикабызда 2 градуска кадәр суыта. Юлларда урыны белән бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 1-3 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит кырытыныш. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Мәскәүдә Наталья Шпиллер исемендәге шедевры русской музыки 9-нчы халыкара конкурсы узды. Әлеге бәйгедә төрле илләрдән килгән 145ләп вокалист катнашкан. Шулай ук Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе студентлары да үз көчен сынап караган. Әлеге мәртәбәле бәйгедә беренче урынны безнең якташыбыз Тукай районы кызы бүгенге көндә Казанда яшәп иҗат итүче Сөмбел Кыямова ала. Ул бездә кунакта үзем белән сөйләшеп әңгәмә кырга чакырдык. Сөмбел, сәлам. Хош килдең. Сөмбел, ниндирәк бәйге булды бу? Шул хакта сөйләп китегез әле. Наталья Шпиллер, ул данлыклы совет чорының данлыклы җырчыларының берсе. Аңа ихласлык, музыкальлек хас. Ул бик яхшы җырчы булган. Большой театрда җырлаган, бик күп рольләр башкарган. Татьяна, Фаустан, Маргарита. Үз чорының иң абруйлы җырчыларының берсе булган иде. Менә ничек катнашырга булдың? Бу махсус уку дәврендә шулай конкурсларда катнашу биреләме, яисә үз теләгегез беләнме? Һәм 9 ел элек катнашкан булгансың икән син әлеге бәйгедә? Бу бәйгедә 9 ел элек катнашкан идем. Ул чагында әле мин студент идем. 2нче курста укый идем. Гомумән мин конкурсларда бик катнашырга яратам. Чөнки алар үзеңне үстерә, кешеләрне күрәсең, ничек җырлыйлар, тәҗрибә аласың үзеңә. Быел мин 3нче категориядә катнаштым. Бу конкурста 3 категория бар. Беренче студентлар, икенчесе җырчылар, өченчесе педагоги, вокалисты, укытучылар. Мин шул 3нче категориядә катнашып беренче урын алдым. Афәрин, котлыйбыз. Бик күп бәйгеләрдә катнашам дидең, менә нәкъ шушы бәйге нәрсә бирде сиңа? Һәм ул менә башка җиңүчеләр арасында нинди урын алып тора? Гомумән конкурсларда катнашу ул үсеш бирә. Чөнки конкурсларга әзерләнгәндә син бик күп кабатлыйсың, бик күп материал өйрәнәсең, операларны өйрәнәсең. Һәм профессионал яктан син үсәсең. Төрле конкурста катнашу бер үк үсеш бирә дип уйлыйм. Менә үсеш бирә профессионал яктан ныгыта, тәҗрибәне арттыра, барысы да аңлашыла. Менә башка фестивальләр арасыннан бу фестивальдә җиңү нинди урын алып тора? Моның аерым бер әһәмияте бармы? Әһәмияте бар, чөнки монда без рус классикасын гына җырладык. Башка конкурсларда біз итальян, француз классикасын җырласак, монда рус телендә генә. Һәм шунсы авыр, чөнки рус телен бөтен кеше белә. Аңа таләпләр зуррак. Ялгышмасам, син әле консерваториядә дә укытасың. Менә бүгенге көндә академик вокал белән шөгыльләнергә теләүчеләр күпме? Бик күп. Безнең консерваториягә кергәндә конкурс зур була. Ләкин без консерваториягә 8 кешене генә алабыз. Һәм Зилдаянны әйтмешли, без штучный товар. Димәк, елына академик вокалга укырга керүчеләр 8 кеше генә алабыз, әйе. Түләүлегә керәсең килсә, ул кыйбат инде. Андыйлардан баш тарталардыр, дейме? Менә синең үзеңне кемнәр укытты һәм кайсы җырчылар сезгә үрнәк иде? Яки хәзердә үрнәктер? Мин иң беренче Нижнекамский училищесында укыдым. Анда Зөлфия Шарафетдинова иде. Ул үзе дә бик матур җырлый. Ул минем өчен ул чагында ул үрнәк иде. Хәзер ул хәзердә үрнәк.
Ләкин хәзер үрнәкләр артты. Анарсын Зилда янында оқыдым, Зилә Сөнгатуллина. Менә ул үзен тотышы, аның сөйләме, менә миңа гел үрнәк булып тора. Ә мондый мировой җырчыларны алсак, Мирелла Фрейни, Анна Нетребко, менә хәзер безнең Аида Гарифуллина да бик үсеп китте, Альбина Шагимуратова. Ләкин шулай да сыр түгел, күбесе эстрадаға китә. Менә синең дә андый теләкләрең юкмы? Эстрадаға кирип китеп, берәр җыр башкарырга, клип төшерергә? Клип төшерәсе килә. Менә эстрадаға кирип китү ул төрлечә аңлап була. Эстраданы да профессионал итеп академ җырчылар, классик җырчылар эстраданы да профессионал итеп җырлыйлар. Безнең андый җырчылар күп Татарстанда. Чөнки безнең театр берәү генә, солистлар анда бар инде. Шуңа күрә безне анда бөтен кешене дә алып булмый сыйдырып. Шуңа күрә эстрадага китәләр. Минем дә эстрада ярдәм итә бу җырда. Эстрада ярдәм итә, әйе. Минем дә интернет челтәрләрендә бик күп җырларым бар. Ул эстрадага якын, ләкин классик тавыш белән җырланган. Жаңа уңышлар җиңү белән тагы бер кат тәбрик итәбез. Киләчәктә дә менә шундый профессиональ яктан үсеш бирә торган конкурсларда катнашып, җиңүләр яулап, безнең Татарстаныбызның данын күтәрергә насип булсын. Инде фамилияга бәйле сорау безгә бу сер түгел, ләкин тамашачылар белеп кыямы булгач бәлки таныштыр инде. Тамашачыларга сердер, шуңа күрә Идел Кыямов тормыш иптәшең ирең икән без беләбез, тамашачылар да белсен. Менә аның белән танышу сирен, тарихын сөйләшәң иде. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә инде ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә белә алачаксыз. Ә без кунагыбыз белән сау булашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Эздей, ягъни исәнмесез кадерләрем. Бүген мин сезне сәяхәтчеләр арасында популяр булган Көньяк-Көнчыгыш Азия иленә чакырасым килә. Сүз Камбоджа турында бара. Бүгеннән башлап җирле халык химерлар Бон Омтук, ягъни су фестивален билгеләп үтә. Бәйрәм чаралары илнең баш каласы Пномпеньдә оештырыла. Бон Омтук яңгыр сезоны тәмамлангач буддизм календарының Кыдыук аена туры килә. Быел ноябрь башына тия. Көчле мусон яңгырлар нәтиҗәсендә Михон кылкасы үзенең юнәлешен үзгәртә. Төнле Сап күленә ага әул чиратында ярыннан чыга гаять биек күтәрелә. Суның шул кадәр менүе Бон Омтук бәйрәменә ярышларын башлауга вакыт җиткәнлеген аңлата. Меңләгән Камбоджа спортчылары көймәләргә утырып, узышта катнашырга әзерләнә. Әлеге күркәм гадәтне бергәләп күзәтик.
Камбоджада көймә ярышлары 1177 елдан башлап үткәрелә. Гадәттә уенда 400 су транспорты катнаша. Спортчыларның рухын күтәрү өчен музыкантлар чакырыла, монахлар үзләренең фатихасын бирә. Әмма уенның уңышлы үтүе күбрәк табигый шартлардан тора. Танлысап күле ярларыннан чыкмаган елларда көймә ярышлары үткәрелми икән. Быел яңгыр сезоны мулдан булган, демәк, уенда үтәчәк. Көймә ярышлары от чабышы кебек. Кемдер аны ярата, икенчеләре бәйрәмдә кызыкны базар рәтләрендә башка уеннарда эзли. Андыйлар өчен Камбоджада концерт чаралары, ярминкәләр оештырыла. Тамак яларга теләүчеләр һичшиксез фестивальнең төп сыен Ак Амбокны кабып карарга тиеш. Икенче төрле бу тыелган банан һәм кокос шикләүгә кушылган, кыздырылган дүге була. Кемерлар үзләре әйтмешли, шнянь, бик тәмле. Бәйрәм чаралары кояш баткачта дәвам итә. Көймәләр шулай ук су өстендә, тик алар башка төрле неон лампалар белән бизәлгән. Һәр көймәдәге утлы инсталляция Камбоджа хакимиятенең бер идарә итү юнәлешен символлаштыра. Фестивальнең соңгы көне бәйрәм салюты белән тәмамлана. Сеземне Камбоджада популяр булган мәкаль белән тамамлыйсым килә. Су килгәндә балык кырмысканы ашар, ә менә су китсә киресенчә кырмыска балыкны ашар. Дөнья хәлен белеп булмый, аек акыл белән үз кешегезне дөрес бәяләп яшәгез. Химерлар әйтмешли, тумприеп лием. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Син иң файдалы ял кайда дидең әле? Концертка бару, театрга, күргәзмәләргә. Күргәзмә, менә беләсең килсә, бүләк галереясында искиткеч күргәзмә бар икән. Хатын-кызларга бик кызык була торгандыр. Бүләк булгачтан аны бүләк тә сатып алырга, яисә кемгәдер бүләк итәргә ярыйдыр. Әйе. Бүләк дигәндә җылы сүз име? Шул хәтле бүләк. Бүләк дигәндә искә төшә сезгә ниндидер бүләк, яки сезгә бүләк итәләр, яки сез берәр нинди мәҗлескә бүләк алып барасыз. Кызганычка каршы, хәзер бүләк
бүләк тапшыру, бүләк бирү менә шундый ние юкка чыгып бара, чөнки күп кеше конверт алып бара дагын, конверт белән шуның амин Аллаһ әкбәр кытыла. Ләкин борын заманнан әлбәттә бүләк, ул бүләкләр мирас булып гаиләдә калган. Ул бүләк бик улы әһәмияткә ия. Ул бүләк әлбәттә эмоция. Эмоция менә шундый күңел, җанны менә шулай итеп матур итеп күрсәтә торган һәм инде бүләк тапшыра торган шәхеснең үзендә күрсәтә торган әйбер булган. Бүген тансык булган әлеге эмоцияларны биредә, бүләк мәйданчыгында кичерергә була. Аны оештыручылар Татарстанда мондый уникаль урын юк иде әле ди. Монда республикада гына түгел, күрше төбәкләрдә яшәүче осталарның да эшләрен күрергә була. Каждое изделие, оно изготавливается в определенной технике. Монда һәр әйбер күп гасырлык тарихны саклаган билгеле бер техникалар кулланып ясалган. Һәр оста аны үзенчә күрә һәм җиткерә. Без аны үткәнне, бүгенгене һәм киләчәкне тоташтыручы күпер дип атлый алабыз. Бу мәйдан шуның белән үзенчәлекле дә. Бүләк галереясын ачу тантанасына рәссамнар, декоратив кулланма сәнгать, ювелир осталары, дизайнерлар җыелды. Алар әлеге мәйданчыкның киләчәгенә зур өметләр баглый. Монда лекториялар була, монда тарих, монда матурлык, монда гырыф-гадәт, монда юлалар. Без монда күп нәрсәне сөйлибез, күп нәрсә күрсәтәбез. Менә борынгы заманны алсак, безнең монда бүләктә Булгар заманындагы тамгаларыбыз бар. Яңа авторлар белән ясалган. Шул ук матур искиткеч курчакларыбыз, алар бер кайда юк. Менә теге аксакал курчаклар ясалган, бударны курчак дип атала инде. Монда дизайн әйберләр, менә сез күреп торасыз, менә бу минем киемем, ул да заманача татар дизайны буенча эшләнгән. Сейчас мы ходим, номер называется «Дворянский», и здесь такая ниша, небольшое предисловие перед нами. Казанский губернатор 18 века со своей супругой. Бүләк мәйданчыгы Казанның тарихи бинасында урнашкан. Узган гасырның архив язмаларында ул Анфиса Барадуллинаның 2 катлы йорты дип сакланган. Килгән кунаклар өчен йорт буйлап махсус экскурсияда үткәрделәр. Биредә һәр бүлмә ул чорның рухын саклап калган. Сәүдәгәр хатыны әлеге йортның 2нче катында бүлмәләрне арендага биргән. В целом этот проект первоначально, конечно, он больше такой социальный. Әлеге проект иңлек социаль проект. Беренчел максат итеп без акча эшләүне куймадык. Республиканың мәдәни мирасын саклау, киләчәк буынга тапшыруга аз булса да үзебезнең өлешне кертә алсак, бәхетле булыр идек. Бүләк зур яки кичкенә була алмый. Иң мөһиме ул чын күңелдән бирелергә тиеш һәм яхшы эмоциялар бүләк итәргә. Әлеге галереяда бүләккә тагын бер сыйфат өстәлә. Ул затлылык. Бездә ел 2-гә генә бүленә кебек. Сабантуй, яңа ел бетте китте. Арасында тагы бик күп бәйрәмнәр бар. Шуларның берсе милли премия концерты. Һәм әлеге концертта безнең җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова да катнаша. Һәм ул безнең студиябызда кунакта. Сәйдә, хәерле көн. Хәерле көн. Хәлләр ничек? Яхшы, Аллага шөкер. Ике җирдә белем аласың, укыйсың, бик күп концертлар өстәвенә инде үзеңнең җиңүләрең белән алган җаваплылык. Бөтенесенә шыдап өлгереп буламы? Әлбәттә өлгереп була. Әгәр дә синең тырышлыгың булса, барсыннан да өлгереп була. Кемнән килгән дип уйлыйсың үзеңдәге шушы тырышлыкны һәм җырманга булган мәхәббәт? Җырманга булган мәхәббәт дәваниемнән, тырышлык әтиемнән һәм әниемнән. Алар минем тырыш кешеләр. Субханалла. Моннан тыш бит әле бик күп проектларда да катнашасың. Менә милли премия концертына ничек барып плектең дип әйтсәң дөрес булыр микән инде ул? Сез аны ел дәвамында төрле клиплар төшереп, җырлар яңгыратып, катнашып килеп, җиңеп чыгасыз бит инде, бит. Милли премия 10нчы тапкыр, синең өчен әле ул 1нче тапкыр. Шулай бит, дөрес беләбезме? Әйе, нәкъ шулай, дөрес, 1нче тапкыр. Ну, ничек эләктем? Иңелек башларга кирәк шуннан. Баштан бит инде җыр туанарсың, син ул җырларга клип төшерәсең. Һәм инде беренче җырымны мин хит-парадка бирдем. Кайтуңны сагынырмын дигән җырны. Аның бик тарихи һәм мәгънәле сюжеты. Әле ул трилогияның беренче дип санала. Һәм инде сюжеты Миләүшә апа Сибгатуллина тәкъдим итте, ягъни сезнең коллега була инде ул. Һәм инде
тамашачыларга бик ошады, ләкин безнең ул бетә бик моңсу, һәм инде тамашачылар әйттеләр, нигә happy end юк микән? Әйдәгез, дәвамын төшерегез әле. Һәм инде без дәвамын төшерергә уйладык, һәм икенче өлеше Яшерен сөю дигән җырына төшерелде. Аның музыка авторы Искәндәр Абу Мустафин, Кайтуңны сагынырмын Луиза Батыр Булгари иҗат итте. Шулай итеп, менә күптән түгел генә өченче өлешне дә төшереп бетердек. Ул инде ретро җыр, син кайда идең? Рөстәм Яхинның көенә саны карый аласыз Мәйдан каналыннан да һәм минем YouTube каналымда да. Хит парадта мин җиңдем Кайтуңны сагынырмын дигән җыр белән. Ул минем ялгышмасам 20 меңнән артык тавыш җыйды. Һәм инде Яшерен сөю икенче урында калды. Син Яшерен Батыр түгел, балалык чорыннан инде җитлегеп өлгергән туташ булдың хәзер субханалла. Менә шул күчеш чоры сиңа кыенлыклар, авырлыклар тудырмадымы? Чөнки профессиональ сәхнәдә син профессиональ белемле җырчы артист. Миңа калса кыенлыклар тудырмады. Һәм инде хәзер мин белем алам музыка көлиятендә, әлегә мин профессионал артист түгел. Менә көлиятны бетергәч, булам шулай. Менә күп кешедән сорыйбыз, күп җырчылардан, җырчылар арасында дуслык юк дигән әйбер бар. Менә синең бармы дусларың, җырчылар арасында дусларың бармы? Кемнәрне яратасың, кемнәрне хөрмәт итәсең? Минем дөресен әйткәндә, андый әйберләрне мин сизмәдем. Әлбәттә, дусларым бар. Кемне мин хөрмәт итәм, артистлар арасында алар да бар. Мәсәлән, менә хәзер кемдер әйтмәсәм, ачуланырлар дип куркам. Ярар, кемне әйтергә микән? Бик хөрмәт итәм Филис Абый Кахировның иҗатын, анарсын Ришат Тухватуллин, Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Алар да шулай ук бөтенесе милли музыкаль премия тапшыру тантанасында булачаклар, Алла белсәм, 10 декабрьдә Пирамида концертлар залында сез үзегезнең шул ел буе әзерләп килгән өр-яңа җырларыгыз белән тамашачыларны сөендерәчәксез. Киләчәккә гомумән берәр хыял яки төп максат бармы үзеңдә шушы музыка юнәлешендә? Әлбәттә бар. Ул хыяллар бик зур. Ул инде иң беренче чиратта безнең татар мәдәниятыбызны бүтән чит илләргә чыгару, югары дәрәҗәгә мендерү һәм инде менә үзегез беләсез бит инде казах җырчысын Димашны. Менә шундый дәрәҗәгә җитсәм, мин канәгать булырмын. Афәрин. Җыр сәнгате синең өчен ничек ул хобби булып каламы? Син хәзер ике җирдә белем алгачтын. Белем алгач, хобби булып кына бармы инде ул хәзер. Профессиональ рәвештә дәвам итәм шу юнәлешне. Киләчәктә шул юнәлештә әлбәттә куйган максатларыңа ирешергә насыйп булсын. Уңышлар сиңа. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. 10 декабрьдә очрашырбыз. Алла бирсә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, студиябызның кунагы җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова иде. Җырчы белән сау булашкач, җырда тыңлыйк. Ярып барам ағым суға, туқтап тыңлайым турғай мұңнары. Көңілім тула кәккүк тауышына, туғайларының мұңлы жырлары. Сандуғашлар сайрай тирәктә, йолдызлар да яқты йылмая. Күңел кәйем нигә мұңлая, нигә мұңлая.
келсе, күлнің ортасында түн бойықлар білән сірләшер. Мен мұңланам, ялғыз ойғақ барам, әй йылдызлар ойдан күнләшер. Мұңынар үстәп ярсу йөрәккә, сану ғашылар сайрый тирәктә. Йылдызларда яқты йылмая. Бірге күңіл кәйім нигә мұңлая, нигә мұңлая. Мұңаймыша яшик достар. Біргелеп жырлаймыз. Кеттік әйді. Күңіл кәйім, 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 нигә мұңлая. Вақытында язарға, вақытында шалтыратырға, вақытында әйтірге, вақытында құтларға, вақытында ғафу өтінірге ұнытмағыз. Бар ішіне де вақытында әшлік, сұңға қалмайық. Хайырлы имин күн болсын. Топшырубызында вақытында тәмамлайбыз. Йылмаюдан кімнәр яқтырсын, жылы сүзләрдән күңелләр жылынсын, назлы қарашлардан ерек хисләр белән тусын. Бүген сезнең кәйфегезне Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм аның алып баручылары Алмаз Гәрәев, Ләйсән Хөснуллина булдылар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Мин сиңа бер әйбәт шигырь бар йылмаю буенча. Йылмаеп башлый һәрбер эшне, йылмайсын һәрбер йөрәк, бәхетле булсын дисәң, ешрак йылмаю.